чираттагы котлау сәламе зур Ширкли авылына оча. Бүген үзенең матур туган көнен Курмаевка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Куликова Рауза Харис кызы каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Али, улы Кәрим, килене Рәшидә, улы Раил, килене Алисә, оныклары Ләйлә, Алия һәм ике яклап кода-кодагыйлары котлыйлар. Безнең кадерле әниебез 5 балалы гаиләдә 3-нчесе булып дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү фабрикасына эшкә урнаша. Кызганычка каршы шул вакытта ул бик иртә әнисен, аннары әтисен югалта. Әниебез белән сеңелләре өлкән абылары карамагында калалар. Озакламый, әниебез олыгаеп 1990 елның 23 февралендә әтиебез белән гаилә коралар. Бәхетенә аны яңа гаиләдә үз кызлары сыман бик җылы каршы алалар. Татулыкта башлап 2 игезәк Раилә һәм Раил балалары туалар. Ләкин кызганычка каршы кыз баласының гомере бик кыска була. Бу югалту гаилә өчен олы кайгы булып килә. 1994 елны Аллаһы Тәгалә аларга тагын бер шатлыкларын, уллары Кәримне бүләк итә. Менә инде 31 ел әти белән әни кулга-кул тотынып, татулыкта гомер кичерәләр. Һәм инде 2 тапкыр әби-бабай булырга да өлгерделәр. Кадерле хатыным, 31 ел без синең белән бергә гомер кичерәбез. Теләгем, әле тагы да шуның кадәр бергә булырга. Рәхмәт гомер буе мине хөрмәтләп, чын ир итеп күрә алганыңа. Синең киләчәгеңдә бары якты көннәр генә булсын, һәм аларны без бергәләп каршылыйк. Мин сине бик нык яратам һәм хөрмәт итәм. Әниебез бар гомерендә безгә багышлады. Шуңа бүген бәйрәме көнне барыбыз исеменнән дә түбән генә башыбызны иеп аңа рәхмәт укыйбыз. Сокланырлык гомер юлы үттең. Терәк булып безгә тормышта. Безнең өчен янып яшисең син. Куанасың һәрбер уңышка. Якты йолдыз кебек балкыйсың тормыш юлларыбыз күгендә. Иң кадерле кешебез булып торасың син күңел түрендә. Бусагадан өйгә атлаганда рәхмәт укый-укый керәбез. Яратабыз сине, хөрмәтлибез, изге затта итеп күрәбез. Кояш җылысына җыелгандай сыенабыз әни яныңа. Тормыш ямин, матурлыгын тоеп, яшә әни, яшә тагында. Кайткан сайын синең яннарыңа колаш җәеп каршы киләсең. Мең рәхмәт әни, тәрбиеңә, безнең өчен һәр чак кирәксең. Кадерле кодагыебыз, озын гомер, кырыштайлык сәламәтлек, гаиләңдә ак бәхетләр, куанышлар, үз тиңең белән матур итеп яшәүләреңне телибез. Хөрмәтле Рауза Харисовна, бездә бар изге теләкләргә кушылып, якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне бары сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Игрәкін нурлы йөзләрің деп, йомбағырын күзләрің деп, бишік жырын көйләгән. Қойынына алып ятып, түннәр бойы матур-матур, әкиятләр сөйләгән. Түннәр буе матур-матур, әкиятләр сөйләгән. Әнием бар шул мине. Бәхетле тормышлар теләп, миннән аерылмаска теләп, сау булашып калучы. Сагынып хатылар язучы, куанып
каршы алучы, әнием бар шул минем, әнием бар шул Sırlarım kimse iyiydi jaralarım Köpme körgen buğanı Bigrek sabır indi özün Jan nazığı her bir sözün Ey sen bul gözün uğrım Bigrek sabır indi özün Jan nazığı her bir sözün Ey sen bul gözün uğrım Ağzın bulsun Günler boyu matur Hakiyatlar söylegan Aniyem bar şol minem Sağınıp hatlar yazışı Kuanıp karşı alışı Aniyem bar şol minem Aniyem bar şol